Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирдә сер итеп кенә тапшыруы һәм мин алып баручы Роза Хайруллина. Сезнең өчен концертлардан берсеннән-берсе кызыклы репортажларны әзерләп торуны без дәвам итәбез. Һәм бүген янәдән Яшьләр мәдәният сараенда. Табигатьтән бирелгән матурлыгы, шибәрлеге, әмма ләкин сәхнәдә үз-үзен тотышы, җырлавы белән күпләргә ул кырыс һәм усал кебек тоела. Сүз күп кенә тамашачының мәхәббәтен яулаган, үзенә генә хас стилен булдырган популяр җырчы Илсия Бадретдинова турында. Әйдәгез әле без аның янына якынрак барып, аның эчке дөньясына күз салып, чын барлыкта тормышта нинди кеше икән ул, шуны ачыклап китик. Һәм инде әлбәттә, мавыктыргыч, кызыклы сәхнә артына да сезне чакырып калам дусларым. Y'all still want me to come with you? Кабатланмас җырчы Илсия Бадретдинова Татарстан Республикасының Лениногорский районының Иске Шыгыр авылыннан. Белеме, Казан дәүләт технология университетының җиңел сәнәгать факультетында киемнәр һәм аяк киемнәр модельләре бүлеген һәм Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының Салават Фатхетдинов җитәкчелегендәге эстрада актеры бүлеген тәмамлый. Илсия Бадретдинова үзенә киемнәрне үзе тегә һәм сайлый. Хәтта күп кенә җырчыларга да кием сайлау буенча дөрес киңәшләр бирә. Илсия нәрсә турында уйлый, шуның турында җырларга ярата. Аның җырлары үзенчәлекле һәм тормышчан, гади халыкның яшәешен чагылдыра. Халкына килгәндә, Илсия Бадретдинова гадел, ичкерсез, туры сүзле һәм тырыш кеше. Хайырлы сәгатьтә, Илсия, сине күрүебезгә без бик шатбыз. Ничек хәлләр, ничек килеп җиттегез? Иртән сәгать 4-тә юлга чыктык. Тукты, кафеларда чәй, сөйләшә, килеп җиттек. Ну, Уфа инде, әз генә күңелдә бар, бик зур җаваплылык. Но минем гомер буена әйткән сүзем бар, сәхнәгә чыкканнан бирле. Уфа тамашачысы, гомумән Башкортстан тамашачысы. Бигрәк тә Уфа тамашачысы. Ул бөтенләй бүтән төрле тамашачы. Ул җылы, ул рәхәт, ул тәмле тамашачы. Менә бик каты теге канатың сынып киткән вакытларда минем шуның белән артист карьерасы беткәндер инде, мин беркемгә дә кирәкмимдер инде дип уйлаган вакытта, мин гел әйтәм, реабилитация өчен Уфага концерт ясарга кирәк. Менә монда концерттан соң мин бер ай буена эйфориядә йөрим. Шуны рәхәт ни ул күңелдә хис аңлатып бетергесез, бүтән төрле тамашачы. Мин монда теге авызымны ачып Уфада концерт эшлим дип әйтә алмыйм. Мин ял итәм алар белән. Рәхәт. Мин гомумән Уфага да уже килдем дип әйтмим, кайттым, Уфага кайтып киләм әле мин дип. Гел монда эш инде. Атна сайын диярлек монда. Илсия, сиңа азакы 1-2 елда бик күп сынаулар үтәргә туры килде. Шушы сынаулардан баш имеше чыгып, яңадан иҗат итәргә сиңа нәрсә көч бирде? Минем балам бар кулымда. Әйтәләр бит, үләргә дә хакым юк, чөнки минем балам кемгә кирәк? Шундыйрак. Просто зарланасы килми, шанасың. Битте, нормально. Безнең әбинең кызык кына бер гадәте бар, намаздайы, кеше турында гайбәт сөйләргә ярамады безнең иде. Кешегә начарлык теләргә ярамады бер вакытта да. Бик каты ачу килгәндә әби әйтә: "Ярар, давай, әйдә, бәхетле булсыннар." Но аның бәхетле булсыннары урысларның теге эш хәрфеннән бик күпкә яраграк яңгырый иде. Шундый зәһәр иттереп әйтә ул. Шуның өчен җаным бүтән теге сындырга теләгән кешеләр оптым җыелсыннар да бәхетле булсыннар. Мин исән, все нормально, тире, җырлыйм, шартлатмасалар, әле җырларга исәп. Все нормально, мин теге тәтрәтләнеп менә теге, ой, мин булай иттем дип юк, алай әйтәсе килми, мин Гапкадый авыл кызы. Мин Гапкадый хатын. Иртәнге 5-кә хәтлек калкырып, елап та чыгам. Но минем елаган кемгә хаҗәт, кемгә кызык. Һәркемнең эчендә нәрсәләр бар бит инде. Яшәргә кирәк. Все нормально.
Жәлләтірәсе келмейді. Все нормально. Менің әйтәләр бит, ебірейлерінің бір қызық кына девизлары бар. Әгәр дә проблеманы акча рәвешендә шишеп була икән, демәк ул проблема түгел, ул бары тик бәләкәй генә акчага кагылган вакытлыча авырлыклар гына. Шулай дип әйтәләр. Все нормально. Минем мишәрчә девизым бар, әле пока беркем дә үлмәгән икән, демәк нормально все. Үлгәчтен генә булмый уже бер нәрсә эшләп. Булай без бөтенебез исән карас, монда чатнап торган хатын, нормально все. Түгәрәкләнеп киләм, мин 48 килограммга калган идем. Бүгін 55 килограмм инде, ашыйм. Нормально все. Тәртип. Үзегез яңадан түгәрәкләнәсез. Әйе, әлбәттә. Мин 18 килограммга ябыктым 3 ай эчендә. Тулып бетмәгән 3 ай эчендә 18 килограммга. Шулайрак мин үстерәгем белән түгел. Миңа бик ябык булып килешми дә, кирәкми дә. Потому что булган булсын инде әзгенә инде шунда. Түгәрәкләнәм нормально. Менә аерылышу темасына әйләнеп кайтканда, синең күңелеңдә шундый уйлар туганы булдымы? Эх, менә мин шундыйрак хатын булган булсам, бәлки без гаиләне саклап та калган булыр идек, дип. Юк, мин бу темага бик озак уйладым. Мин уйлыйм, Ходай Тәгаләдән узып бер эшләп булмый, димәк шулай булырга тиеш булган. Беләсеңме, бәлки мин хәзер ниндидер теге кемгәдер бик ошамаган фикер әйтәмдер. Ну, бу шәхсән минем фикерем ошамаса атсыннар. Әгәр дә ир белән хатын арасында, гаилә эчендә көн сайын ниндидер аңлашылмаучанлыклар килеп чыга башлый икән, алар тотыналар теге менә балалар өчен гаиләне сакларга кирәк. Ире бер якта йөри хатыннар белән. Хатыны йөриме юкмы анда, хатыны өйдә ялап утыра. Һәр көнне талаш, һәр көнне скандал ниндидер. Ну, шундый гаиләдә бала бәхетле буламы? Бәлки ул кем өчендер менә дигән ир була торган кешедер. Икенче бер хатын өчен. Бу хатын кемдер өчендер иң яраткан хатын булырга мөмкиндер бәлки. Гомумән, ике менталитетта туып үскән ике гаиләдәге кеше бер-берсен яратып, гаилә кырып яши башлыйлар икән, бу уже могҗиза табигать тарафыннан. Алар бит бүтән төрле кешеләр. Ну, күпмедер яшәгәннәр, мәхәббәт биткән, белмим инде. Менә әйтергә дә куркам, менә теге азгын хатын диергә мөмкиннәр. Юк. Минем бер ирем булды, Аллага шөкер, никахлашып тордык. Ул мине кияүгә алырга тәкъдим итмәде. Без ничек яшәдек никах белән, шулай яшәдек. Но мин аны ирем дип яшәдем. 13 ел буена. Мин баламның атасы һәм тагын өстәп әйтә алам. Безнең гаиләдәге әйбер, ул безнең гаиләдәге әйбер. Мин бер вакытта да ил фактурыннан ашар әйтмәячәкмен, әйтмәдем һәм беркемнән дә әйттермәячәкмен. Нинди генә булса да, нәрсә генә булып биткән булса да, ул минем баламның атасы. Мине урамнардан сукмакларны кабат урама таң алдыннан кергән төшләреңне кабат күрешергә юрама таң алдыннан кергән төшләреңне кабат күрешергә юрама янып яратканда ярым итеп сайламадың мине югалдың калдырмадың маяк чатларында кисешергә мөмкин юлларны калдырмадың маяк чатларында кисешергә мөмкин юлларны. Менә әни буларак син үзеңә нинди бәя бирәсең? Син нинди әни булаңа? Яхшы бәя бирмәсем. Яхшы әни һәр көнне өйдә була, һәр көнне бутка пешерә, кыймак пешерә. Но бу теге стандарт яхшы әни дип әйтик. Ниндидер теге кысаларга кергәндә бәлки менә шулай дөрестер. Минем эшем андый түгел. Ләкин мен бүген әйтә алам. Минем балам гел бишлегә укый. Ул минем түгәрәк отличник малай. Ул миннән 2 яшькә озын.
ул спорт белән шөгыльләнә. Мин башымны кисергә бирәм, ул тәртипле, акыллы, башлы малай. Мин аны түгел, ул мине тормыш итәргә өйрәтә. Ул мине тынычландыра, бәни туктале, менә әллә булаймысың. Анарга 14 яшь. Хәзер мин анарга бер вакытта да әни булып карамадым, мин аның дусты. Кайта мин аның дуслары белән алар яшенә төшеп сөйләшергә тырышам. Аның миннән серләре юк. Хәзер уже борынна кызлар исе керә башлаган вакыт әкрен генә ул аларын да сөйләшәбез матур гына. Киемнәр мәсьәләсендә, анда профессия мәсьәләсендә. И ул үзе дә әйтә, бер нәрсә кисәк кенә тыңламый да бер нәрсә. Ай, мин әйтәм хәзер дөрес әнине кабызам. Вот мин әйтәм, күрсәң, әни, пожалуйста, алай итмә, яме дип. Дөрес әни мин әйтәм, менә сиңа суткасына ярты сәгать интернет. Аннары тегендә барасың, монда барасың, китап укысың. Йо, всё, аңладым, булды. Әни, пожалуйста, үзең булып кана кал, яме дип. Нормально. Илсия, менә киләчәктә үз тиңеңне табып, гаилә корып, янәдән әни булырга теләгең бармы? Бу хыял, гомерлек. Кыз бала табырга просто вот башка сыймаслык зур хыял. Ул бергә яшәгәндә дә бар, ирем белән яшәгәндә, гомумән шундый булып калды инде. Матур гына бәрәкәй генә агач үй, матур гына бакча. Менә бу концертлардан туктап, наконец-то яраткан хатын булып, нормальный әни булып, ирең кайтканда кыймак пешереп, ашарга пешереп, просто хатын-кыз буласы килә. Көчле Илсия Бәдретдинова түгел, тормышны тартып бара тора. Просто бәләкәй хатын-кыз буласы килә, авыл кызы. Арка астыннан гына карап ята торган ирең. Мин кемнедер түгел, мине кемдер саклап йөртсен. Шулай әйтәсе килә, сүздә юк. Мин әйтә алмыйм, бүгенге көндә минем кешем юк, мәсәлән. Мин яшерен батырын түгел, ул җырчылар янында андыйлар миллионлаган булалар. Бик күп минем моннан да телефоннарга талып та шалтыраталар. Инстаграмдан да язалар, контакттан да язалар, концерттан соң киләләр. Менә Уфада монда гомумән башка сыймаслык бер хәл, мин бүгендә булмас микән дип кабатланам. 26 яшьлек бер җегет бар. Кияүгә чыкты бу концерт сайын килеп, сәхнәгә менеп тәкъдимнәр ясап. Бусы булай инде, сүз аралаш кына әйтәм. Мин хәзер әкияткә ышана торган яшьтә түгел бит инде. Мин 36 яшь. Мин бик каты пешкән кеше, мәхәббәт аркасында. Барыбер мәхәббәт сындырмады дип әйтәм. Мин барыбер беләм, мин ышанам. Мин ярата беләм. Мин яратсам, таулар җимердә итеп ярата беләм. Бүтән дөньямны онытып. Кемгәдер ачу итеп, эшләнеп йөри торган түгел. Анардан өстенрәк булырга кирәк. Бәхетне кирпе үткән дип берәү йөри сүгенеп, күкне балык каплагы дип булмый бит инде үләт. Бәхет күрдем төшемдә, уясым матур җирдә, алма агачның ботагының тишегенең эчендә. Бәхет күрдем төшемдә, уясым матур җирдә, алма агачның ботагының тишегенең эчендә. Нинди сәбәпләр аркасында син быелгы программаңны мин исән дип атадың? Программаның исемен мин исән дип куйдым. Яшерен батырын түгел, гайбәтләр бик күп йөрде, сөйләделәр. Башкортстанда да, Татарстанда да, ябыкканны да сөйләделәр, аерылганны да сөйләделәр, ширләп алдым, аны да сөйләделәр, бүләт итә дип тә сөйләм. Монда бик күп булды инде. Баштан ничектер тыңларга маташа идем. Хәзер монда уже ишектән чыкты, әллә нәрсәләр сөйлиләр. Шуның өчен күп кенә сүзләр йөрде. Илсия туктаган икән, бүтән концертлар белән йөрми икән, биткән икән, да. Все икән шуның белән. Шуның өчен менә бетмәгән әле дидем дә, мин исән дип программа ясадым. 20 яңа җыр язылды 3 ай эчендә, чөнки монда эшләр кызык кына килеп чыкты. Без бит инде 13 ел иҗат иткәннән соң продюсерым белән яшәдек бит инде. Ирем белән яшәдек һәм аерылдык. Аерылдык та, бүтән шушы 13 ел буена иҗат иткән җырларны миңа җырларга ярамый булып чыкты. Мин бер көнне бер әйберсез дә калдым. Бүтәнәй бер нәрсәсез.
әзрәк инде ел ярым булды, сыңган вакыт булды бик каты. Хәзер үтте, уж теге зарланасы килмәй, минем гадәттә түгел. Безне бик усал әби үстерде, Зәйнәп әби. Аның әйтә торган сүзе бар, яне куак артыннан дошманнарың синең беткәнеңне көтеп торалар чиратлашып. Җыламаш юкынчы канны сыйга айтасың, бер нәрсә сөйләмә кешегә дип. Шуның өчен үтте, бетте, все нормаль. Мин зарланмыйм, мин канәгать, барда тәртип, но мин исән. Исән, нормально, торып киләм әкрен генә аякта. Диск чыгардым, яңа җырлар яздырдым, 20 программаны ясадым. Быел бик интернациональный группа килеп чыкты. Монда урыс, татар, керәшен, мишәр, башкорт и Африкадан тагын бер җегет алдым. Конгодан кайткан җегет, Оливер исемле. Татарча җырлый. Минем белән бер җыр җырлый татарча и үзләренең бәләкәй генә кабиләдән чыккан җегет ул. Үзләренең кабиләсендә генә сөйләшә торган телдә яңадан бер җыр җырлый. Без гастрольләргә чыгып китәбез, автобус белән ераграк юлга барасың, тилләр йортыннан качкан кебек биллаһи. Беркемне тыңламый, беркемне аңламый. Һәркем үз телендә сөйләшә, галәмәт монда, кызык бу хәлләр. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Исия Бадретдинова төркемендә узак еллар буена иҗат итүче талантлы шибәр кыз Римма Никитина. Римма, сәлам, хәлләр ничек? Сәлам, хәлләр гөлләр кебек, Аллага шөкер. Ярый, балкып торган караганда чынлап кәефләрегез күтәренке. Римма менә сөйләп китә әле син Исия Бадретдинова төркеменә ничек килеп эләктең? Сезнең арада нинди мөнәсәбәтләр? Гомумән ул сәхнә артында нинди кеше? Исия Бадретдинова мин төркеменә 10 ел элек килеп эләккәнем һәм аның белән бик шатланам, бик горурланам. Чөнки минем өчен аның төркемендә эшләү бик зур тәҗрибә булган, сәхнәдә үз сүзен тотышуга, җырларга өйрәндем аннан дип әйтә алмыйм, чөнки без вообще икенче разный стильләрдә эшлибез. Ул башка стильдә эшли, мин башка стильдә эшлим. Кеше буларак бик яхшы кеше, иң якын дус кызым. Җитәкче буларак аннан да яхшы җитәкче юк. Йомшак җитәкче, йомшак. Гәрчә аны күпләр уйлыйлар, ул бик кырыс, бик катыдыр, бәгырьле кешедер дип беләләр. Чынлыкта исә андый түгел ул. Андый түгел. Ул аның шушы образына килгән образы гына. Шул гына. Исә патронна мин сәгатьләр буе эшләрем. Чөнки аның иң күп белгән кеше, гомумән ул, наверное, миндер. 10 ел дәверендә күпме генә күп әйберләр бергә үтелде. Күп вакыйгалар бергә кичерелде аның белән, шуңа күрә дә бик хөрмәт итәм, бик яратам. Мин Буа Сатир театрында актер буларак эшләдем. Һәм инде үз теләгем буенча мин Казанга күчендем, җырларга дип өметләндем. Һәм инде аранжировщик булып студияга эшкә урнаштым инде. Шуннан соң аннары Исия Бадретдинова миңа аранжировкалар эшләргә дип миңа мөрәҗәгать итте. Һәм инде мин ясап биргәч, юк, монда стильдә мин ясамыйм дигәч, син җырлый беләсеңме дип, шундый нидә бергә җырлый башладык инде. Ул миңа шул аранжировка аша якынлаштык. Син аның төркемендә эшләү ошыймы? Бик ошый, миңа бик, мин үзем бик аның төркемендә эшләү бик шатмын, монда бик күңелле. Чөнки монда тере тавыш, чөнки монда качество, монда сифат бар. Исия сәхнә артында нинди кеше? Шум кеше. Минем гомумән андый кешеләргә уважением көчле. Ихтирамым, мин шуңа күрә теләсә кем белән эшләмим дә. Исия белән менә эшли башладык февраль айында һәм бик шатмын мин дә, ул да. Шум кеше ул. Ничек бар, шулай Ихлас күңелле. Меня нашла первым. Она увидела у меня видео, которые Инстаграм, ВК, Контакт, которые люди поделились, репост, где я спел Алгамагашларе. И сразу она понравилась и сказала, что мне нужно это мальчик. И сообщили меня, и через вот это сообщение мы встретились. Она предлагала мне работать с ней. Мы с Исией работаем уже 14 лет. Работаем, пишем музыку вместе, раздельно. И, как говорится,
человек, она не жесткий, она человек мягкий, маленький такой, скромный. Это с виду, может быть, покажется, что она такая жесткая или злая какая-то. А так, на самом деле, она человек мягкий, добрый. И, как говорится, работаем, делаем песни. Ну и дай бог дальше столько же проработать. Как говорится, был бы здоровье, остальное все сделаем. Исия, менә синең әлеге әңгәмә вакытында да тыңлап утырам, шул тиклем аек акыллы фикерләр сөйлисең син. ВКонтакте, Инстаграм челтәрләрендә дә берсеннән-берсе матур сүзләр язасың. Үзең турында, үзеңнең күргәннәрең турында китап язарга теләгең булдымы? Хәзер теге Амар Хаямнарны, кемнәрне укыйм да, әйтәм, бу сүзләрне минем Зәйнәп әби әле кайчан әйткән иде инде. Просто авылча әйттереп, татарча әйттереп әйткән. Әби турында язырга исәп бар. Үзем турында мин гап-гали хатын-кыз нәрсәмне языйм инде. Күргән хәлләрегезне? Юк, матурым, миннән бик күбрәк күргән кешеләр бар. Мин чагыштырып карыйм да. Монда инде сезгә теге аңлатып туры кирәк түгел, кемнеңдер анда бер көнне берничә баласы үлә. Менә минем апайның бер көнне 2 баласы үлде аварияда. Ире үзе исән калдылар. Бер нәрсә булмады. Берсенә 14 яшь, берсенә 10 яшь. Берсе кыз, берсе малай. Менә бу кайгы. Менә бу кайтарып булмаслык кайгы. Кемнеңдер анда янып бетәләр, кемдер тумыштан гарип булып туа. Син беләсең, ул үз аягына басып, бер генә тапкыр булса да урамнан йөреп керү аның гомерлек хыялы. Син кара, минем 2 кулым бар, 2 аягым бар, улым бар, мин исән, мин аек, сәламәт. Мин ишмим, тартмыйм, өем бар, эшем бар, минем яраткан тамашачым бар. Миннән дә бәхетле кеше юк. Нәрсә дип елап ятырга кирәк инде? Өчтәйнек тормышта яшибез. Просто әз генә югарыданрак карарга кирәк. Беләсеңме, шундый кызык кына нәрсә бар. Мин бер вакытта да кешегә начарлык теләмим. Җиргә яткырып, өстемнән чыгып киткән кешеләр бар. Юк, елмаеп калам мин, нормаль все. Давай, да, сәламәт булыгыз дип. Ну бит миннән һәм бөтенебездән дә югарырак Ходай Тәгалә бар. И карыйм, бер атна үтә, 2 атна үтә. И әйләнеп кайта, только меңе белән әйләнеп кайта ул кешегә. Бер вакытта да кешегә начарлык теләргә ярамый. Бер вакытта да кешене рәнҗетергә ярамый. Шушы ук әбинең сүзләре иде. Балакаем, каргыштан куркырга ярамый. Каргыш ул 2 яклы була. Кемдер сине там нахакка каргаган икән, менә бу булай булсын, курыкма син. Ходай бабай үзе тигезли ул. Үзенә әйләнеп кайта ул. Кешене рәнҗетүдән курк дия иде әби. Кеше күз яшеннән курк дия. Күз яше бик каты төшә. Ходай Тәгаләкәем, минем аркада ялаган кешеләр булса, мин тезләнеп гафу үтенәм. Бәлки мин сизмичә кемдер рәнҗеткәнмендер. Но менә махсус, менә монарга начар булсын дип, андай бер эшли алмыйм мин. Ә мине елаттылар шактый. Бик каты һәм белә торып. Мин тезләнеп, миңа авыр, син бит беләсең үзеңне дөрес түгел икәнеңне дигән өстенә таптап елаткан кешеләр бар. Налар үзенекен алдылар. Минем аркада түгел. Ярамый, просто менә ниндидер бер күзгә күренмәгән бер баланс бар тормышта. Ходай бабай үзе тигезләп бара алып төсендә. Хәлемә кермәгез юаты. Юанышта барлык юк шуты. Өйрәтмәгез ничек яшәргә. Сүндердем күңелдә юк утын. Всего творческих успехов это, себе хорошего нового продюсера найти, мужа найти. Всего самого наилучшего. Келдек кыланып йөреп ятабыз. Элгә гөр рәхмәт, концертлар бик матур охшай, бөтен халыкка охшай. Концертлар матур. Удачи, Сергей, удачи, шундай кешерешләрдән соң, шулай аякка баскас, шулай развиваться итеп үзен кулга алып, матурланып, сиберләреп, киләсәктә дә шулай барсын эшләр, әйбәт барсын эшләр, заллар килеп китсеннәр, шулай уңышлар телибез. Семья бәхетле, бала бәхетле, чтобы лучше было зрители. Бәхетле булсын, исән булсын, и
осы жыларға яңадан жаңа программалар жасатсын. Эки кишине бик матур киши. Кеше Подрединова бик яратабыз. Бізге Бигушияның концерты. Біз даже не ожидали этого. Рахмет оларға. Күтеміз оның следующий приезд. Исия, сезнең белән бер әңгәмәдә шундый сүзләр укырга туры килде. Бер яңагыма китереп суксалар, икенчесенә дә сук дип үзем куям. Аннан соң өйгә кайтып, ванна бүлмәсенә кереп, теш арасына тастымалны кыстырып, акырып рәхәтләнеп елыйм. Елыйм и беләсеңме, күпме гомер үтеп, мин зарланып елаганым булмады кеше алдында бер вакытта да. Минем рәнҗеп, түзмичә елап җибәргәнем бар. Но теге үземне жәлләтер өчен, или анда теге зарланып, менә мин шундый мескен юк. Мин үзем генә елыйм. Үзем генә калып елыйм мин. Әби әйтәе, ширләп бетеп үлеп кешеләр янында барганда җир яр буена тәгәрәп китсәң дә, берәрсе каршыңа чүгәләп утырып, әйтә ки беттеңме син дип сораса, кызым туп-туры күзләренә карап әйт, слушай, шундый бурный төн үткәрдем, һаман аякта басып торып булмый, әз генә хәл җыеп ятып торам әле, бар юлыңда бул дип әйтте. Авызыңнан каракан акса да сөрттә күзенә карап елмаеп тор кешенең дия иде, зарланма дип. Бик гадел, бик усал әби үстерде безне. Демәк, Зәйнәп әби ул сезгә бик дөрес тәрбия биргән, көчле булырга, сынмаска, сыгылмаска. Шулай бит. Бәлки, но без әби белән үстек. Бик гадел әби белән үстек. 20 яшьлек вакытта әни үлеп китте. Әтием исән сау, Аллага шөкер, 2 апам бар минем. Яши бәхетле хатын. Җанын ярып бирергә әзер дусларым бар минем. Мин шаккатам кайбер вакыт. Иң якын кешеләрнең дә күрмәгән изгелекләрне күрсәтә торган кешеләрем бар, дуслар. Баштарак Исия әйтергә кирәк, сине тамашачы бик кабул итмәде. Хәзер алар сине яратып кабул итәр, алар хәзер бүгенге көндә күбрәк башланган чорга караганда. Хәзер дә күбесе кабул итми. Хәзер сезнең тамашачыгыз күбрәк. Юк, бар сүздә юк. Но теге әйтәләр бит, мин бит акча түгел, бөтенесенә дә ашарга дип. Минем өчен куркыныч, әгәр дә берәр көнне берәрсе минем концертымны караганнан соң, концерт булды да үтте дип калса, бу минем өчен куркыныч. Алар инде я мактасыннар, я сүксеннәр. Фикерсез калмасыннар. Битараф калмасыннар. Ул вакытта була, димәк мин нәрсәдер әйтәм. Теге мин аны залдан да әйтәм, әгәр дә сезгә концерт ошамаган булса, сез мен әйтәм, чыгыгыз да сүгегез кешеләргә. Үләм, шуның кадәрле начар концерт куйды дип әйтеп. Тегеләр дә килеп карасыннар, мен әйтәм, ничек шуңа начар концерт куеп була микән дип. Әйтәм, заллар тутырып килегез дә сүгегез сез мине, сүгегез дә кайтып китегез, тагын килегез, тагын сүгегез. Но шуның өчен иҗат ул. Бөтенесенә дә ярап бетеп булмый. Баштан 30 кешегә дә залларга куеп бирдек, 50 кешегә, 30 кешегә инде хәл. Әле бит менә Уфаның иң зур залларының берсендә елмаеп утырып торам бит әле. Үземнең тамашачым бар, Аллага шөкер. Беләсеңме, мин бер вакытта да менә кешеләрнең артистларын карыйм, концертларын. Махсус кунаклар чакыралар. Хәзер анда теге берничә артист җыелып, солянкалар, мәсәлән, монда биючеләр, монда фокусниклар кемнәр генә юк. Мин гомер буена шушы 5-6 кеше белән йөрдем. Минем концертымда бию да юк, фокус да юк, әллә нәрсә дә юк. Менә мин тамашачы. Но йөриләр бит. Мин бәхетле хатын. Мин бик канәгатьмен. Мин бик зур рәхмәтлемен, чөнки бүгенге көндә конкуренция бик зур артистлар арасында. Бу кешеләр куып китергән түгел, алар добровольно килгән кешеләр. Менә шушы меңнәгән артистлар арасыннан мине сайлап хөрмәт итеп килгәннәр өчен башымны түбән иеп рәхмәт әйтәм. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Сәламәт булсыннар. Сиңа киңәш бирсәләр. Нормаль кеше бирсә тыңлыйм. Нәрсәдән куркасың? Ходай тәгаләдән. Яраткан ризыгың? Ит. Күп ит. Кешеләрдә ихтирам иткән сыйфатың? Турыга карап, күзгә карап, дөресен әйткәннәр. Үзеңдә күрелмәгән сыйфатың? Ой, миндә бик күп алар. Тапшыругыз җитмәячәк. Тормышта синең өчен иң кадерлесе? Улым. Нәрсәгә син бу тормыштан нык итеп ышанасың? Ходай тәгалә. Мәхәббәтнең барлыгына, дөреслекнең барлыгына, тормышның матурлыгына. Үпкәләүләргә ничек карыйсың?
Ну, мен гадәттә үзем үпкәләп тормыйм бер вакытта да. Мин үпкәләргә калса, барам да кырып кисәм дә бетте шуның белән. Үпкәләп йөреп тормышымны әрәм итмим. Син алдашасыңмы? Юк, кызганычка каршы. Бу минем иң зур җитешмәүчәнлегем. Менә шулай дусларым, Исия Бадретдинованың концерты шуның белән тамам. Аны яратып килгән һәрбер тамашачы, һәрбер җырны ләззәтләнеп тыңлап кабул иттем. Исияның ачыктан-ачык сөйләшүе аларның күңелләренә тагы да җылылык һәм күтәренке кәеф бүләк итте. Мин тапшыруына әзерләп алып баручы Роза Хайруллина түземсезлек белән сезне киләсе чыгарышларымда көтеп калам. Һәммәгезнең күңелләрегезгә күтәренке кәеф, җылылык һәм мәхәббәт телим. Пока-пока.